Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, qadrli dostlar. Sizni qobattan birdə сәламләүемә мин бик шатмын. Бүгенге тапшыруыбыз ә хәрефенә башланган сүзләргә багышланыр. Киттек. Әзмәвир. Бу сүз фарсыча әзнәвар, тәхет янында торучы, тән сакчысы дигән сүздән килеп чыккан булса кирәк. Кыпчак телләреннән кергән дигән фикерләрдә очрый. Зур гәүдәле, көчле кеше, гигант дигәнне аңлата. Чынлыкта әзмәвир сүзенең мәгънәсе моннан күпкә киңрәк. Баһадир әзмәвирләр курчылыкта, егетләрнең шәбе бавырчылыкта дип язган Кытып. Халык әкиятләрендә әзмәвир куркыныч авычы, батыр сугышчы, юлбасар атаманы кебек бик күп мәгънәләргә ия. Әмәл. Әмәл ул өмет, теләк, ышаныч. Түле әмәл сүзе хыял дигәнне аңлата. Әмәлләргә гамәлләр чыкыр казыр дип әйтәләр бит. Шунысы кызык. Пермь өлкәсе татарлары сөйләшендә әмәл ул йөри торган сукмак өстенә казылган һәм күренми торган итеп каплап куелган чокыр икән. Төрки әмәл сүзе җай, ысул, чара, мөмкинлек дигән мәгънәләргә ия. Шуңа җайын таба белә торган тапкыр кеше турында әмәлле кеше дип әйтәләр. Әмер. Я илаһым, падишаһым, бер дә шик юк иркеңә. Әмритәсең син кызыкмаска кешенең милкенә, дип язган бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Әмер сүзе гарәп теленнән кергән. Буйрык, фәрман дигәнне аңлата. Мәдрәсә шәкертләре фигыльне буйрык шәкеленә китерүне әмер алу дип йөрткәннәр. Әмер гаиб ул өченче зат буйрык фигыль. Әмре бил мәгъруф вә нәһи ганил мөнкәр дигән сүзләр шәригать кушканны эшләп, тыйганыннан тыйлырга әмер бирүне аңлата. Әмер сүзенең эш дигән мәгънәсе дә бар. Әрвах. Әрвах сүзе гарәпчәдән рух сүзенең күплек сан шәкеле, рухлар дигәнне аңлата. Татар телендәге өрәк сүзендә шуннан дип исәплиләр. Әрвах дип учучан мәддәләрне тере көмеш, күкерт, мышыяк, нашатырны да атаганнар. Мәрхүм бабалар рухына да әрвах дип әйтәләр. Мискеннәргә мөнәҗәт, дуга кирәк, зарланып телдән салмай Раббанәсен. Мөхәммәд әрвахына сәлам, салат, өммәткә гасый булган хомай канат. Мифтахетдин Акмулла шулай дип язган. Аш әрвах дип бик күп ашаучы кымагай кешене әйтәләр. Каңгырап, башын кая куярга белмәүчегә дугасыз әрвах диләр. Әфлисун сүзе татар теленә бик урау юллар буйлап килгән. Әфлисун апельсин ул. Рус теле аша голланд теленнән кергән. Голланд телендә ул apple һәм sin сүзләреннән ясалган. Һәм Кытай алмасы дигәнне аңлата. Чөнки Әфлисунның ватаны Көньяк Кытай. Төрекчә Әфлисун портокал, болгар телендә портокал. Димәк, бу илләргә Әфлисун Португалия аша килгән. Россиядә Әфлисун Петр I заманнарыннан ук билгеле. Тукайда да кытайский әфлисун сүзе очрый. Рус телендә оранжевый сүзе дә француз теленнән шулук әфлисун сүзенә бәйле рәвештә килеп кергән. Татарча аны әфлисун төсе дияргә мөмкин. Әманәт. Кемгә дә булса нәрсәнедер ышанып саклап торырга бирүне яки саклап торырга бирелгән әйберне шулай атыйлар. Әлеге сүзнең әман, ягъни имин, иминлек дигән сүздән ясалуы күренеп тора. Шуңа да страховать итү дип сөйләшкәнче, әманәт итү сүзен куллану кулайрак та булып чыга. Сүз уңаеннан аманат сүзе рус телендә дә бар. Ул заложник дигәнне аңлата торган сүз буларак кулланыла. Сезгә дигән бүгенге әманәтем сүзем Әмирхан Еники турында. Наҗар Нәҗми аны проза белән яза торган шагыйрь дип атаган. Әмирхан Еники чыннан да шагыйрьдер. Чөнки ул үз геройларының күңел серләренә гаҗәп тирән үтеп керә. Әсәрләрендә чагылган образлы фикерләүгә, психологик уяулык ярдәмендә милли үзенчәлекләрне дә үреп бара. Әмирхан Еники 1909 елның 17 февралендә Уфа губернасында туа. 16 яшендә Казанга килеп китап кибетендә курьер булып эшли. Бер елдан Казан университеты каршындагы рабфакка укырга керә. Әмма килеп чыгышы дворяннардан булу сәбәпле аннан куыла. Сугышка кадәр Әмирхан Еники төрле урыннарда укытучы, сортировщик, методист, инструктор, журналист булып эшли. 1941-1945 елларда Ватан сугышы фронтында хезмәт итә.
Бу елларда бала, ана һәм кыз, бер генә сәгатькә ялгыз каз, мәк чәчәге кебек хикәяләрен яза. Әмирхан Еники иҗатының иң уңышлы чагы мөгаен 50-70 елларга туры киләдер. Бу вакытта әдип матурлык, әйтелмәгән васыят, курай кебек хикәяләрен, йөрәк сере, рәшә, вөҗдан кебек повестларын, күп санлы публицистик сатирик тәнкыйди мәкаләләрен, очеркларын яза. Гончаров, Островский, Паустовский, Айтматов һәм башка язучыларның әсәрләрен тәрҗемә итә. Бүгенге көндә сез Кәрим Тинчурин театры сәхнәсендә Әмирхан Еники әсәре буенча куелган Гөләндәм туташ хатирәләре спектаклен күрә аласыз. Әмирхан Еники үзенең зур таланты хисабына да, язучылар өчен остаз буларак та татар әдәбиятында кабатланмас бер дәрәҗәгә ия. Бүгенге әдибебез Әмирхан Еникиның әйтелмәгән васыят хикәясен укырга киңәш итәбез. Сүз эчендә хикмәт бар тапшыруы Адлер Тимергалин төзегән Миллият сүзлегенә нигезләнеп эшләнде. Мин сезнең бүгенге көнегез бәрәкәт белән тулы булуын телим һәм киләсе тапшыруга кадәр саубуллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.